Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихи әҗмаин. Бүгенге чыгарылышыбызда иншалла кыскача гына пәйгамбәрлеккә кадәр булган бер вакыйганы карап китербез. Ул менә шушы вакыйга безгә инде аңларга бер сәбәп була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең электән үк хикмәт пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә электән үк хикмәт бирелгәнлеген. Расулла саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә 35 яшь булганда, 35 яшьләр чоры булганда шундый бер зур вакыйга була. Монда Мәккә бит инде ул таулар арасында урнашкан. Бер вакыт шушы таулардан э, яңгыр сәбәпле агып төшкән сулар Кәгъбәтулла бинасын бик нык какшаталар. Чөнки ул инде Исмаил галәйһиссәлам вакытыннан ук инде төзелмәгән була, төзекләндерелмәгән була. Аның инде өстендә түбәләре булмый, э, күп кенә вакытта караклар кереп, шушы түшә түбәсеннән кереп, аның инде шунда булган малларны урлый торган булалар. Һәм менә шушы яңгырлар явып үткәннән соң бина бик нык какшый. Гарәпләр Курайш кабиләсе җыелалар һәм инде э, шушындый уртак фикергә киләләр. Бинаны инде сүтеп кире төзекләндерергә кирәк һәм без моны ди фәкать хәләл булган чиста юл белән генә эшләнгән акчалар белән генә эшләп чыгарга тиешбез ди. Ягъни инде монда һәртөрле рибадан, зинадан кергән инде акчаларны алар кулланмыйлар. Бары тик чиста хәләл юл белән генә табылган маллар белән эшләргә ниятлиләр. Хәзер инде малларны җыялар һәм эшне башларга кирәк. Ләкин берсенең дә инде берсе дә кыймыйча тора. Чөнки э, алар инде үзләре 35 ел элек булган бер вакыйганы яхшы хәтерлиләр. Ул вакытта Абраханың гаскәре Каабатулланы җимерергә килгән җирдән инде юкка чыгарылды. Һәм инде без дә шушыны сүтсәк, Аллаһ Тәгалә безне юкка чыгарыр дип уйлыйлар. Менә шулай итеп инде э, эшне башларга кыймыйча торганда, Әл-Валид ибн Әл-Мугира дигән кеше чыга һәм әйтә, Эй Раббым ди, синең исемең белән һәм синең ризалыгың өчен ди. Һәм инде үзенең эш коралларын ала да сүтә башлый бинаны. Һәм инде Курайш кабиләсе кайбер риваятләрдә әйтелә, ул бер көн буе үзе эшләде дип инде, э, һәм инде икенче көнне аңа бер нәрсә дә булмаганлыгын күрәләр, Һәм инде башка курайшиләр дә инде аңа кушылалар дип. Бинаны сүткәч, алар аны һәрбер кабиләгә билгеле бер урыны бирелә, һәрбер гаиләгә, һәм инде алар бинаны төзекләндерә башлыйлар. Шушы эшләр белән Византиядән килгән төзүче Бәкум дигән кеше инде идара итә. Бинаны төзеп куялар, шушы таваф кыла торган җирдән бер метр ярым тирәсе биеклектә инде кара ташны урнаштырырга булалар. Һәм менә шушы кара таш мәсьәләсендә, ягъни кайсы кабилә аны урнаштырырга хаклырак дип, инде талаш, низах чыга. Һәм бу низах ул бер көн генә дәвам итми, 4-5 көн дәвам итә һәм ул бик нык катыга әйләнеп китә яза, сугышка әйләнә яза. Һәм Әбу Умәйя э, бин Әл-Мугира дигән кеше шундый бер тәкъдим ясый. Әйдәгез, ди, болай итәбез. Хәзер кем дә кем беренче керә шушы Кәгъбәтулланың капкасыннан, ди, без аның фикерен кабул итербез, ди. Һәм инде шушы Курайш кабиләсе дүрт күзләп инде кем керер микән дип көтә башлыйлар. Һәм Аллаһ Тәгаләнең хикмәте белән, Аллаһның рәхмәте белән кергән кеше Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм була. Һәм инде бөтен кеше О, ди, бу бит садикул әмин, ди, бу бит ышанычлы кеше. Без риза аның һәр төрле фикеренә, һәр төрле киңәшенә, ди. Һәр төрле карарын без аның кабул итербез ди. Әйтергә кирәк инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе дә бу эштә катнашкан була, ул төзекләндерүдә үзенең абыйлары белән инде Габбаслар белән инде ул катнашкан була, төзешкән була шушы бинаны. Һәм инде э, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Эшнең нәрсәгә килеп терәлгәнен аңлаткач, ул инде бер япма алып килергә куша. Шушыны җиргә җәеп сала, шушының япманың уртасына кара ташны урнаштыра һәм инде э, һәрбер кабилә башлыгына 12 кабиләне чакырып китерә, 12 кабилә башлыгын һәрберсе инде шушы бер почмагыннан тотып, шушы кара ташны үзенең куелачак урынына кадәр күтәреп алып баралар. Һәм инде Кара ташны үз урынына пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи вәсәлләм урнаштыра. Менә бу инде күрсәтә никадәр кешегә инде хикмәт бирелгәнлеге, аның чиста акыллы булганлыгын күрсәтә. Һәм инде ул ничек итеп хикмәт белән менә шушы ничә көннәр дәвам иткән низагтан чыгып китә. Һәм бөтенесе дә риза калалар пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең шушы карары белән. Аннан соң инде Менә бу кара таш ни өчен инде мөселманнарда шушы ниндидер бер әһәмияткә ия дисәк, риваятларга караганда, ул инде җәннәттән төшерелгән таш булган дип әйтәләр. Ул башта ак төстә булган, ләкин инде кешеләрнең гөнаһлары сәбәпле ул кара төскә кергән дип әйтәләр. Һәм инде Расуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлламнең шушы акыл дәрәҗәсе белән кабиләдәшләрнең акыл дәрәҗәсе бик нык аерылып тора торган була. Бик нык зур шушындый аерма барлыкка килә. Җир белән күк арасы диерсең. Һәм инде Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм билгеле аңлый, шушы галәмнәрне юктан бар кылучы, шушы галәмнәрне тәрбияләп торучы һәм ул гына гыйбадәткә лаеклы булган бердәнбер зат ул гына булырга тиеш. Ул Аллаһы Тәгалә. Һәм инде ничек ди кешеләр үз куллары белән нинди дә булса шушы сыннарны ясап, шушыннан сорый алалар ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ул башына керми. Берничек тә ул аның белән килешми. Чынлап та аек акыл белән карасаң, ничек итеп син үз кулың белән ясаган әйбергә табынасың соң? Һәм инде бердән-бер булган зат ул Аллаһ Тәгалә бар һәм бер, ул булырга тиеш дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм уйлый, инана, ләкин аның нинди дә булса шушы юлга чакыра торган ниндидер бер күрсәтмәләре булмый. Һәм Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең күңеленә сала, ул һәрбер вакыт, һәрбер елны билгеле бер ай инде ул тау куышына барып, шушында вакытын үткәрә торган була. Ул фикерли торган була шушы галәмнәрнең юктан бар кылынуы хакында, Аллаһ Тәгалә хакында. Ләкин инде әйтеп китүебезчә, аның билгеле бер күрсәтмәләре шушы халыкны хак юлга өндәү өчен ниндидер бер туры юлы булмый. Һәм инде монда әйтелә, Рамазан аеның бер кичәсендә дип әйтелә, 610 елга туры килә. Расулла саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы тау куышында утырганда, аның янына фәрештә килә дип әйтә. Килә дә укы дип әйтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне әйтергә кирәк, ул умми, ягъни укый яза белми торган кеше була. Ул әйтә, мин укый белмим ди. Фәрештә аны шул хәтле каты итеп кысып ала, соңыннан җибәрә, укы ди. Мин укый белмим ди. Тагын шушылай итеп кысып ала, җибәрә. Өченче тапкыр шушы эш эшләнгәч, инде фәрештә әйтә: Икра бисми раббикаллази халак, халакал инсана мин алак, икра ва раббукал акрам, аллази аллама аллама бил калам. Ягъни бу аятларның инде мәгънәсе сине юктан бар кылган Аллаһ Тәгаләнең исеме белән укы ди. Ул Аллаһ Тәгалә кешене оешкан каннан барлыкка китерде ди. Укы һәм Аллаһ Тәгалә иң юмартыдыр ди. Ул кешеләргә ди, кешегә язуны өйрәтте ди һәм кешегә электән белмәгән әйберләрне өйрәтте ди. Ягъни Галәк сүрәсенең беренче 5 аяты иңә. Һәм инде әйтәләр, шушы сүрәне белән, ягъни Галәк сүрәсе белән Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм пәйгамбәр, нәби булды дип. Һәм инде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм билгеле бик аны теге шушы вакыйганы ул шатланып кабул итми. Чөнки ул тыныч кына яшәп ятканда бөтенләй күрелмәгән бер могҗиза дип әйтик, күрелмәгән бер вакыйга була. Һәм ул өенә чаба. Ул бик нык курыккан була. Ул фәрештәдән куркмый билгеле, ләкин ул үзенең халәтеннән курка. Чөнки менә риваятларга караганда ул әйтә, мин ике төркем кешене яратмадым ди ул, шагыйрьләр һәм җенләнгән кешеләрне ди. Һәм менә шушы сүзләрне мин сөйли башласам, мине яки җенләнгән Мәҗнүн дип әйтәләр, яисә шагыйрь дип әйтәләр ди. Һәм үзенең хатынына кайтып кереп, ул шушы вакыйгаларны сөйли. Хатыны Хәдичә анабыз радияллаһу анһа аны тынычландыра. Юк ди, Аллаһ Тәгалә бер вакытта да сине оятка калдырмас ди. Син ди, тол хатыннарга ярдәм итәсең, ятимнәргә син мәрхәмәтле ди. Әйдә ди, киттек дип, үзенең абыйсы Варака ибн Науфал дигән кешегә алып китә. Варака инде карт кеше була, бу, бу, бу вакытта аңа 80 ләп яшь була һәм инде ул карт сукыр кеше була. Ул инде китап әһеле була. Ул бердән-бер Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып яшәүче кеше була. Һәм инде Варака нәрсә әйтеп җавап биргәнлеген, иншалла, киләсе тапшырудан карарбыз. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидаят, истикамәтләрен бирсен, ахыр урыннарыбызны һәр барчаларыбызны да җәннәтләрдә кылса иде.